Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы. Студияда Руслан Харисов. Олга таба койбер темалар турында. Укытучылар, тәрбиячеләр һәм спорт тренерларының хезмәт хакы артачак. Бу хакта шәһәр советы утырышында хәбәр иттеләр. Хат балалардан, бүләк депутатлардан Чаллыда теләкләр чыршысы акциясы старт алды. Хезмәт хакын арттыру, бюджетка планнар һәм зур автобуслар. Чаллы мэриясендә шәһәр советының чираттагы утырышы узды. Шәһәр башлыгы төзекләндерү буенча 2021 елга йомгак ясады һәм 2022 елга планнарны билгеләде. 2022 елның 1 гыйнварыннан бюджет оешмалары хезмәткәрләренә эш хакын арттырачаклар. Тиешле карарны шәһәр советы депутатлары раслады. Аерым алганда педагоглар, мәктәпкәчә белем бирү учрежденияләре хезмәткәрләре һәм спорт тренерлары күбрәк акча алачак. Хезмәт хакын арттыруга 1 миллиард 200 миллион сумнан артык акча бүлеп бирелгән. Учителей на 17%, воспитателей на 19%, младших воспитателей дошкольных образовательных организаций на 26%, тренеров спортивных школ на 18%, специалистов учреждений культуры на 35%. Заработная плата вспомогательного персонала муниципальных учреждений увеличится на 11%. Шулай ук шәһәр советында төзекләндерү һәм инфраструктура турында фикер алыштылар. Чаллы мэры Наил Мәхдиев искә төшергәнчә, якын киләчәктә 5-нче шәһәр хастаханәсе өчен яңа бина төзүгә керешү планлаштырыла. Стационар 600-дән артык пациентка исәпләнгән. Шулай ук анда кабул итү бүлеге һәм төбәкара йөрәк, кан тамырлары үзәге урнашачак. Проектта акча бүлеп бирелгән, аның өстендә эш алып барыла. Но не может в 21 веке 5-й горбольница быть в общежитии 70-х годов. Нормативы другие, условия другие и так далее. По сути, это второй БСМП должно появиться. Поэтому рядом со школой Адамнар на 6,5 гектара должна появиться 5-я горбольница. Это задача депутатского корпуса, задача мэра. Наил Мәхдиев шулай ук шәһәр халкы өчен проблема булган пассажирлар ташу темасында кузгатты. Шәһәр башлыгы барлык микроавтобусларны зур автобусларга алыштыру бурычын куйды. Шәһәр автопаркны яңартуны һәм яңа транспорт чараларын сатып алуны дәвам итәчәк. Лилия Хабибжанова, Валерия Новожилова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Ажиотаж юк, шуңа да карамастан шәһәр айныткычы яңа ел кичендә гадәттәге режимда эшләячәк. Бүген биредә 15 кеше кабул итә алалар. Айныткычка күбрәк кемнәр эләгә? Лилия Хабибжанова сюжетында. 13-го 4 было, 15-го 5 человек. Яңа ел алдыннан шәһәр айныткычында клиентлар күп түгел. Көндез алар бөтенләй юк. Бирегә кичкә, төнгә таба килә башлыйлар. 17 кеше кабул иткән чаклар да булды ди учреждение хезмәткәрләре. Коронавирус пандемиясе аркасында кешеләр саны кимегән. Елга 1100-1100 кеше киләләр иде. Хәзер әзәйдә 800-900 кеше бер елга бу соңгы 2 елда әзәйделәр. Потому что полиция да өлгерәлми, скорый да өлгерәлми аптыларга рамдагыларны. И может кеше әзрәгәчә башлагандыр. Клиентлар саны әзәюенә карамастан яңа ел кичендә айныткыч гадәти режимда эшләячәк. 1 гыйнварга Шәүкәт Хакимовның сменасы туры килә. Бәйрәм көннәрендә эшләргә инде күнеккән, эшкә чыгарга әзер ди шәһәрдәшебез. Без аларны йоклатабыз, карыйбыз, наблюдаем инде, чтобы ничего бер нәрсә булмасын. Полностью айны беткәч кенә инде алар үзләре сорыйсын, карыйсын, уже адекватном состоянии чыгып китәләр. Чаллыда айныткыч бинасы ачылганга быел 7 ел була. Шул вакыт эчендә аның аша төрле кешеләр узган. Айныткычка гадәттә урта хәлле 40 яшы тулган шәһәрдәшләр эләгә ди хезмәткәрләр. Шунысы аяныч бирегә хатын-кызларны да алып киләләр. Бөтен алып килгәннән 15% хатын-кыз. Йортсызлар 20% бөтен общий нидән числадан дәргә. Основной ерләр, иратлар. Шәһәр айныткычына 25 кеше кабул итә алалар. Әмма яңа ел кичендә бу хәтле кунак булыр дип көтелми. Лилия Хабибжанова, Айдар Мусин, яңалыклар. Чаллыда сугыш ветераннары өчен госпиталь коронавируслы пациентларны кабул итүдән туктады. Стационар гадәти эш режимына әйләнеп кайтты. 2021 ел эчендә медицина учреждениесе аша барлыгы 1182 пациент узды. Аларны дәвалау белән 20 табиб, 61 шәфкать туташы һәм 28 кеше медицина хезмәткәре шөгыльләнде. Стационар 100 ятаклы вакытлы йогышлы госпиталь буларак җәелдерелгән. Пациентларга ярдәм итү өчен көн сайын 1 тоннадан артык кислород сарыф ителгән.
Хәзерге вакытта биредә биналарны, җайланмаларны, вентиляцион системаларны дезинфекцияләү, барлык бинаны санитар-эпидемиологик кагыйдәләре таләпләренә туры китерү эшләре алып барыла. Барлык чаралар төгәлләнгәннән соң эпидемиологик хәлне исәпкә алып, профильле эшчәнлек яңадан башланачак. Шулай госпитальдә коронавирус инфекциясеннән соң пациентларны реабилитацияләү дәвам итә. Соңгы тәүлектә Татарстанда яшәүче 97 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Чаллыда узган тәүлектә коронавирусның тагын 5 яңа очрагы теркәлде. Шулай итеп, 28 декабрь Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 42457 очрагы билгеле. Аларның 36075-е терелгән, 100-е узган тәүлектә. Яңа ел теләкләр чынга ашатырган вакыт дисәк ялгыш булмас. Чаллыда теләкләр чыршысы акциясе старт алды. Ул Россия күләмендә ел саен үткәрелә. Кыш бабайлар ролендә эшмәкәрләр һәм депутатлар. Чаллы балалары нинди бүләкләр турында хыяллана? Киләсе сюжетта. Здравствуйте, проходите. Чыршыдагы һәр шар ул кечкенә баланың кыш бабайдан яңа елга бүләк сорап язган хаты. Һәм ул һичшиксез чынга ашачак. Теләкләрне тормышка ашыру бурычын үз өсләренә Чаллы эшмәкәрләре һәм депутатлары алды. Пожелание толстовка с надписью BTS, если я правильно прочитал. 42 размер, Гульнас Расиховна Хасаншина. Нетрудно. Наушники беспроводные. Чебакова Ульяна Евгеньевна, 2005 года рождения. Замечательную куклу Пупса я куплю маленькой Кристине Евгеньевне. С большим удовольствием. Коньки красного цвета, размер 36. Халикова Руфина Ильдаровна, 9-го года рождения, мечтает о кроссовках. Я думаю, мы все это сделаем. Это очень важно, чем дольше дети верят в то, что Дед Мороз существует, тем дольше у них счастливое детство. Баланың берсе курчак теләсә, икенчесе дельфинарийга билет сораган. Кыш бабайга барлыгы 50 бала хат язган. Алар авыр хәлдә калган әти-әни назын күрмичә үсүче ятим балалар. Традиция буларак теләкләр чыршысы акциясендә шәһәр мэры да катнашты. Пожелание. Коньки для фигурного катания. 39 размер. Мансурова Арина Ивановна. Гимназия номер 76, 4 класс. Желание ребенка, оно вот здесь, оно будет исполнено в ближайшие дни, часы. Дорога ложь к обеду. Поэтому всем нам хочется быть добрыми Дедом Морозами. Депутатлар бүләкләрне балаларга шушы көннәрдә бүләк итәргә вәгъдә итте. Лилия Хәбибҗанова, Кирилл Хәбзей, яңалыклар. Біз искәртеп узабыз. Коронавирус инфекциясы белән авырулар саны арта. Вакцина ясатырга ашыгыз. Чөнки ул вирусны юктырмас өчен иң ышанычлы ысул. Үзегезне һәм якын кешеләрегезне саклагыз. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Руслан Харисов сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. 7 января. Концертный зал мэрии. Татьяна Буланова.